Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Ания Гыбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Бигрәк суык урамда, көннәр нигә салкын, гыйнвар айында җылытырмы? Синоптиклар фаразы. Хыяллары чынга ашты. Кышкы каникуллар тәмамланды. Татарстан районнарында балалар өчен нинди чаралар узды соң? Төп эшләре уку. Бик күпне белер өчен мәктәпләрдә ничек укыталар? Гимназия белеме аерыламы? Кыш карсыз булса, җәй ярлы була ди халык сынамышы. Быел кары да, хәтта яңгыры да булды. Рождество бәйрәме көннәрендә кисәк кенә суытып җибәрде. Бүген яллардан соңгы беренче эш атнасы да битне чиметтерлек салкын көннән башланды. 11 гыйнварга кадәр Татарстанда аномаль салкыннар булу сәбәпле шторм кисәтү игълан ителде. Татарстан Республикасының гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мохитне күзәтү идарәсе хәбәр итүенчә, Татарстанда уртача тәүлеклек һава температурасы нормадан 9-18 градуска түбәнрәк. Бүген төнлә урыны белән 38 градуска кадәр салкынайта. Атнаның икенче яртысыннан гына гыйнварга хас һава торышы булачак. Татарстан президенты вазифасы атамасына кагылышлы үзгәрешләр кертү эше төгәлләнде. Татарстан Республикасы Конституциясенә шул турыдагы төзәтмәләрне Татарстан Республикасы җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов закон белән раслады. 2025 елдан Татарстан президенты атамасы русча глава Раис Республики Татарстан. Татар телендә Татарстан Республикасы рәисе дип йөртелә башлый. Төзәтмәләр үз көченә кергәнче сайланган республиканың гамәлдәге җитәкчесе Татарстан президенты атамасы вәкаләтләр срогы чыкканчы саклана. Башка темаларга күчәбез. Яңа елга аяк баскан көннәрдә балалар өчен берсеннән-берсе мавыктыргыч тамашалар уза. Аларның күбесе Кыш бабайга хат язу белән бәйле. Ул хәтта президент дәрәҗәсендәге ил күләм хәйрия акциясе буларак та үткәрелә. Теләче районының Баландыш авылы балалары Кыш бабайдан нинди бүләк сораганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Менә кызым хат язган булгансың икән миңа. Менә шул бүләкне алып килдек сиңа, яме? Бик зарыгып Кыш бабайны көткән Баландыш авыл җирлеге балалары хатта язган, үз һөнәрләрен күрсәтергә дә әллә кайчан әзерләнеп куйган. Яңа ел килә, яңа елны көтәбез. Барыбыз да яңа елда бәхет өмет итәбез. Бәхет өмет итәбез дип җырлаучы Дилә Рашитова Кыш бабайның авыл җирлеге башлыгы икәнен таный әлбәттә һәм бик рәхмәтле. Патрушка сораган идем. Менә хәзер тын тутырабыз да тауда шуырга чыгабыз. Рәхмәтле мин менә Кыш бабай шулай зурлап килгәнбезне, минем кызымны хөрмәтләп яратып бүләкләрен тапшырды. Бик зур рәхмәт. Теләкләр чыршысына хат язучылар арасында Зәринә Хаҗиева да бар. Кыш бабай, безгә бик таныш бабай, сакып маеп абыткан, килгәнбездә яктан. Бүләк бик ошады Зәринәгә, курчагын апасына да, әнисенә дә күрсәтә. Олы кызда тугашта килделәр, менә бәләкәе, 3 яшь бәләкәенә 3 ел рәттән киләләр инде, Аллага шөкер. Әнисе кочагына сыенган Самир Тимирбаев рәсем ясарга ярата. Шуңа да Кыш бабайдан рәсем ясау җыелмасы сорап язган. Ә инең ак әбисе Самирның әтисе Фирзәр җиңү белән кайтсын дип көндә дуга кыла. Рәхмәт яусын инде аларга, шулай минем оныкчыкларымны шулай зурлап йөрүләренә. Саулыкларын бирсен, балаларым исән сау кайтсыннар, һәркемнең баласы. Балаларны котларга килгән Теләче районы башлыгы Нәҗип Хаҗипов белдерүенчә, хат язу хәйрия акциясендә күп балалы, аз киремле әтиләре мобилизацияләнгән һәм сәламәтлеге шикле балалары булган гаиләләр катнаша. Барлыгы 18 балага бүләк алынган. Минем теләгем нәрсә, 2023 ел бары тик һәркемгә дә күңел тынычлыгы алып килсен, хыяллар тормыш калсын. Авыл җирлегенә килгәндә ул безнең районда гына түгел, республикада да билгеле. Авыл җирлеге Рөстәм Шәмсәвәлиев җитәкли торган ел сайын елка конкурсларында катнаша. Быел да бик матур итеп бизәп куйганнар. Балалар өчен аерым чаралар алып баралар. Һәм инде менә спонсорларыбыз елда киләләр, сагынып көтеп алабыз. Моны бергәләп әле генә кирип чыктык безнең мобилизацияләнгән семьяга. Бүгенге көндә Сватово шәһәрендә аралашып, киңәшләшеп дигәндә чыктык, матур гына бүләк алып килгәннәр, алар өчен бик зур рәхмәт. Кыш бабай бүләкләрен тарату мәдәният йортында да дәвам итте.
Баландыш авылында һәр вакыт бәйрәмнәр гөрләп, бик матур үтә. Инде бүген без менә балаларыбыз өчен шушы яңа ел бәйрәмен оештырырга булдык. Бергә авыл җирлеге белән бергәләшеп, авылдашлар, үзебезнең ягънәчеләр белән балаларыбызның күңелләрен күрергә шушындай матур, күңелле бәйрәм оештырдык. Без инде анда төрле конкурслар, уеннар, Кыш бабай бүләкләре таратыла. Иң яшь сабыйга да бүләк бирелә. Берсе дә читтә калмыйлар. Бик матур үтә бездә бәйрәмнәр. Бу авылда тартынып торган бала юк. Барда сәхнә түрендә үзләре дә бии, Кыш бабайны да биетә. Бергә матур итеп, менә майданчыкларны ясыйбыз. Шул үзебезнең карап торган җегетләребез бар. Һәр елны шул фигураларны ничек тә үзенә күрә ниндидер бер форматта эшлибез. Быел менә бозлар белән кисмәдек, үзенчә башкачарак төрле итеп эшләдек. Бик матур, кичләрем бик матур инде, күп районнан, күрше авыллардан бик күп халык йөри инде. Әнә шулай туган авылның кадерен белеп, балаларга шатлык өләшеп яши баландышлылар. 70 тонна боз кисеп төрле фигуралар ясаган чаклары да бар иде. Әмма быелгысы да күз явын алырлык. Балаларга да, өлкәннәргә дә ошый. Мөршидә Җихан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары өчен Теләче районыннан. Кайбыш районының Салават күпре спорт сәламәтләндерү комплексында район башлыгы чыршысы уздырылды. Бәйрәм чарасында безнең хәбәрчебез Диния Нәҗметдинова да булып кайтты. Кайбыш районында мәктәп тормышында үзләрен актив күрсәткән, мөмкинлекләре шикле булган. Әлешә мобилизациягә эләгүчеләрнең балалары өчен район башлыгы чыршысы узды. Яңа ел тамашасына чакырылы кунаклар да бар иде. Кайбыш муниципаль районы башлыгы укучыларны һәм укытучыларны яңа ел белән котлап, изге теләкләрен җиткерде. Без сезнең өчен барсын да эшләргә тиеш. Ә сез әлбәттә инде матур итеп укырга тиеш. Менә шул чакта гына без бөтенебез көчле булырбыз. Барсын да җиңеп чыгырбыз. Яңа ел тамашасында укытучылар үзләре дә төрле рольләр башкарып, балаларга яңа ел кәефе бүләк итте. Алар белән аралашып алырга да вакыт табылды. Ничек сезгә менә шундый тип рольне башкаруы? Чынлап турып әйткәндә, бераз гына дулкынлану бар инде ул. Әлеге чарада 2022 елга нәтиҗәләр ясалды. Кайбер укытучылар һәм укучылар мактау хатларына лаек булды. Безнең халыкта яхшылык җирдә ятмый диләр. Авыр хәлдә калучыларга ярдәм кулын сузучы Сейфетдинова Нурания апа исеме күпләргә бик яхшы таныш. Әлеге бәйрәм чарасында да ул буш куллар белән килмәгән. Шулай ук традиция буенча теләктәр чыршысы акциясе да узды. Тулы булмаган аз керемле гаиләдә яшәүче балалар Кыш бабайга үзләренең хыялланган бүләге турында хат язып, аларны район җитәкчелеге өчен тылсымчы буларак тормышка ашырды. Ятим һәм инвалид балаларга булышу ул үзе bir бәйрәм. Бала күңелен күрергә, алар шатланалар. Без мероприятие уздырганда, бүләкләр алганда, ул бит нинди зур савап. Әлбәттә, яңа ел бәйрәменең төп тылсымчылары Кыш бабай белән Кар кызы. Алар әлеге чарага ямь истәде һәм балаларны бүләкләр белән куандырды. Дина Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кайбыш районы. Зарыгып көтеп алган кышкы каникулны ничек үткәрәсен белә Буа районының Исәк авылы җирлеге балалары. Мауктыргыч чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Балачакның рәхәт мизгелләре әнә шулай саф һавада күмәкләшеп уйнау, куян әкияте тамашасында катнашу, Кыш бабай белән Кар кызыннан бүләк алу балалар өчен мөгъҗизага тиң. Районның мәдәният идарәсе авыл җирлеге бигрәк тә Буа якташлык җәмгыяте ярдәме белән уздырылган яңа ел бәйрәме калада үткән президент чыршысыннан ким түгел. Балаларның берсе дә бүләксез калмый. Балаларга инде Кыш бабай килүе, аның бүләк бирүе. Өлкәннәргә яңа елда өметләре бар. Яшьләргә шулай тормышка карата өметләре зуррак, өлкәннәргә караганда да. Шуңа күрә авылда бәйрәм оештыру кирәк. Чыршы бәйрәменең иң дулкынландыргыч өлеше балалар арасында бүләкле билет уйнату. 82. Быел барлыгы 104 билет сатылган. Иң зур бүләк кәрәзле телефон. Быел аны күрше авылдан килгән 1-нче сыйныф укучысы Айваз Мухитов отты. Рәхмәт.
Рәхмәт абыйсы. Әлбәттә, әлеге балалар барысы да Исәк авылы җирлегендә яшәми, күбесе әби-бабайга кунакка кайткан. Әмма күркәм гадәткә әверелгән бәйрәм, кышкы каникулда рәхәтләнеп уйнарлык мәйданчык булу, авылга кайтуга бер этәргеч, тиздән бөтенләйгә күчеп кайтучылар да булыр. Һәр хәлдә шартлар бар. Мәктәп бинасында 3-4 квартира эшләдем. Анда кайтып, яшь гаиләләр тора алалар, рачаклар, алар тиздән чакыра башлыйм. Хәзер мебель ясыйм, мебельләрдә кайтып куйгач, яшь гаиләләрне чакырам. Киләчәк балалар кулында дибез икән, Исәк авылындагы кебек хыялны чынбарлык итәрлек гамәлләр башкарырга кирәк. Быел 200 кешегә бәйрәм пылавы пешерелсә, димәк киләсе елга тагын да арта. Бик күңелле, пылау да пешерәләр, каймак та пешерәләр, монда чәй эчәбез. Ирек абый бөтен төштә авылга булышып тора инде менә, ул булганда авыл яши. Мөршидә Җиһан, Агакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Татарстанда 2 ел эчендә 27 мәктәп ашханәсенә ремонт ясаларга тиеш иде. Цикләндерү эшләре мәктәпләрдә белем бирү системаларын яңарту федераль программасы аша башкарыла. 2022 елда 20 мәктәп ашханәсе цикләндерелде. Быел калган 7-се яңартыла. Моннан тыш республика бюджетыннан да җиһазлар сатып алып, азык-төлек блокларын ремонтлау өчен акча бүленә. 2023 елда 143 мәктәп ашханәсен ремонтлау күздә тотыла. Milli gimnaziyаны конкурентлыкка сәләтле итү, гимназияның милли йөзен булдырып, аны үсеш юлыннан алып бару, көчле педагогик состав белән укыту сыйфатын күтәрү, иң мөһиме укучыларда милли үзаң тәрбияләү. Бу максат бурычлар бердәм административ команда, үз эшләрен яраткан педагогик коллектив һәм әти-әниләр белән бергә гамәлгә ашырыла. Сүзебез каһарман язучы Абдулла Алиш исемен йөрткән 20нче татар гимназиясе турында. Бүгенге көндә мәктәпләрнең хәле ничек әти-әниләрнең игътибарын мәктәпкә тартылга, балаларга нинди белем тәрбия бирергә һәм мәктәпләргә кагылышлы башка сорауларга безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов җавап эзләп йөри. Татар телендә белем һәм милли тәрбия бирүче Казан шәһәр Совет районының 20нче гимназиясе Татарстан Республикасы Казан шәһәре администрация башлыгы карары нигезендә 2001 елда элеккеге балалар бакчасы бинасында ачыла. Бүгенге көндә 45 укытучы заман таләпләренә туры килгән зур һәм матур бинада, җиһазландырылган сыйныф бүлмәләрендә 700-дән артык балага белем һәм тәрбия бирә. 2001 елда 39 бала һәм 10 укытучыдан башланып киткән гимназиядә бүген 700-дән артык балага белем һәм тәрбия бирәбез. Бер кошның 2 канаты кебек белем һәм тәрбияне гомумән безнең педагогик коллектив ул аны аермый. Чөнки икесе дә бер югарлыкта һәм бер дәрәҗәдә тормышка ашырыла. Безнең гимназия белем һәм тәрбия процессы каһарман язучы Абдулла Алиш белән бәйле. Нидән башландык дисәк, 2013 елда Алиш варислары музее ачтык. Шул елдан Абдулла Алиш эзләреннән исемле фәнни эзләнү конференциясе үткәрә башладык. 2015 елдан ул Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә Бөтен Россия фәнни эзләнү конференциясе буларак үткәрелә. Менә бу Абдулла Алиш белән бәйле хезмәтләребез өчен 2015 елда гимназиябыз каһарман язучы исеменә лаек булды. 2021 елда гимназиябыз ишек алдында Абдулла Алишка бюст куелды һәм шул елдан гимназия тормышында актив катнашкан, олимпиада, конференцияларда җиңү яулаган укучыга гимназия буенча Абдулла Алиш премиясе бирә башладык. Традиция буенча инде быел 10-нчы тапкыр уза торган Яңа ел алды бию фестивален башлап җибәрәбез. Сез әзерме? Без дә әзер.
Безнең гимназиядә татар теле белән беррәттән инглиз теле дә тирәнтен өйрәнелә һәм моның өчен безнең гимназиядә барлык шартлар тудырылган. Әлбәттә, инглиз теле дәресендә һәрвакыт балалар белән инглиз телендә генә сөйләшергә тырышамын. Чөнки сөйләм теле үстерүдә бу бик мөһим дип уйлыйм. Татар телендә дә аңлатам, чөнки инглиз теле белән татар теле авызлары бик охшаш һәм бу балаларга бер дәрәҗәдә ярдәм итә. Гимназиядә замандаш исемле укучылар үз идарәсе эшли. Аның президенты, программасы, уставы бар. Без мәктәптә уку кызыгыра булсын өчен төрле чаралар, спорт ярышлары, фестивальләр, конференциялар үткәрәбез. Башлангыч сыйныф укучыларын Алиш Варисы сафарына кабул итәбез. Дуслык исемле мәктәп газетасын чыгарабыз. Мондый чаралар гимназия тормышын тагын да кызыклырак итә, балаларны дуслаштыра. Гимназиябыз Абдулла Алиш исемен йөртә. Бу безнең өчен зур горурлык. Biz һәр вакыт алга, яктылыкка омтылабыз, әйме, камиллекнең шиге юк бит аның. Шуңа күрә безнең ниндидер проектларыбыз алар бергә хәл ителә, ата-аналар, балалар күрдегез инде замандаш үз идарәсе белән бергә әле алар әйтеп тә узды. Безнең дуслык исемле газета чыгарыла, ул айга бер һәм анда яңалыклар, балаларның хикәяләре, шигырьләре гомумән иҗатка тартабыз. Укучылар гимназиядә татар, рус һәм инглиз телләрен генә түгел, фәннәрне дә чит телдә өйрәнәләр. Укытучылар укыту тәрбия процессын Каюм Насыйриның әгәр берәү чит телләр өйрәнергә тели икән, ул иң элек үзенең туган телен, аның грамматикасын камил дәрәҗәдә белергә тиеш дигән тәгълиматына таянып эш итәләр. Полилингваль белем бирү ул заман таләбе дә. Башлангыч сыйныфларда фәннәр инглиз телендә укытыла. Бүгенге көндә югары сыйныфларда да бу тәҗрибәне дәвам итү өстендә эш алып барыла. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татарстанның югары уку йортларына 2023 елда абитуриентлар кабул итү өчен 20,844 бюджет урыны булып бирелде. Аларның 60% бакалавриат программаларына, 30% магистратурага һәм 10% белгечлеккә туры килә дип хәбәр итә Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте. Алмаз Хәмзин Түбән Камаллыларга юбилей концертын тәкъдим итте. Композитор, артист, пародист, музыкант һөнәрләрен үзләштерүче якташыбызга быел 75 яшь тулды. Алмаз Хәмзин Ташлык авылында туып үсеп, хәзер Казанда яшәп иҗат итә. Туган ягына еш кайта. Шәһәрдәшләр концертын көтеп алалар. Алмаз Хәмзин кунакларны файда каршыла. Кулыннан гармоны төшми, тамашачы белән бергәләп җыр сузалар. Берәүләр кушылып җырлый, икенчеләр юбилер белән фотога төшәргә ашыга. Ул танылган җырчы, композитор, музыкант, язучы, журналист. Бик озак санарга булыр иде һәм һәр вакытта да аның кайтканын көтеп тора халык, аның концертларын яратып карыйлар. Шаян журналын укыйбыз барыбыз да. Җырлата, көлдерә, уйландыра. Алмаз Хәмзин тамашачыны сәгатьләр буе үзенә каратып тора ала. Ул җырчы, пародист, музыкант. Сүз эзләп кесәгә керми, һәр нәрсәгә җавабы әзер. Күке соң иде. 75-дә санасын, 85-дә санасын, 7-гәчә санасын ярыймы. Безгә дигән шиканы күпләре Ихласлыгы, киң күңеллелеге, моңлы булу белән тамашачы мәхәббәтен яулыйда. Алмаз Хәмзинны юбилей белән котларга тугры тамашачысы, туганнары, дуслары килә. Бергәләп җырлыйлар, хатирәләре белән уртаклашалар, бийләрдә. Юбилярны котларга Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Рамил Муллин да килә. Монда да шаяруларсыз булмый. Үз исен калдырган һәм үз сүзен матур итеп әйтә белгән кешеләрнең берсе. Шуңа күрә Алмаз абый, мин ихлас күңелдән сезгә рәхмәт итәсем килә. Инде калган тормышыгыз Алла Субхана Тәгалә хәерле итсен, куанычлы итсен. Инде заманында утырткан орлыкларыгызның бүген инде җимешләрен татырга насыйп булсын. Алмаз Хәмзин Ташлык авылында туып үсеп, хәзер Казанда яшәп иҗат итә. Туган ягына еш кайта, шәһәрдәшләр концертын көтеп алалар. Гаиләле, балалары да иҗат юлын сайлаган. Мин үземнең исемне переформировать итәм, Алмаз дигәнне Азмаз Хәмзин. Мен әйтәләр тегеннән дә беләм, моннан да уйныймын, сөйли, шигырен яза, бии дә, җырлый да, композитор да, язучы да, минем күп китаплар, яңа китабымда чыккан 5 татар дигән. Телевидениедә эшләргә туры, филармониядә эшләргә туры килде.
үз исеменне аклыйм. Быел якташыбызга 75 яшь тулды. Тормыш тәҗрибәм зур, китап язарлык хатирәләрем бар. Хыялым чынга ашар дип өметләнә юбиляр. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Ракыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры профессор академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Хади Такташ, тулы исеме Мөхәммәд Хади Хайрулла улы Такташев 1901 елның 1 гыйнварында Тамбов губернасы Спас өязе Сыркыды авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч белемен авыл мәдрәсәсендә ала. Соңрак заманы өчен җәдиди уку йортларыннан саналган Пешлә мәдрәсәсендә укый. Гаиләсенең матди хәле авыр булу сәбәпле 13 яшына җиткәч, Хади Бухара якларына юл тота. Башта үзләренә туган тиешле сәүдәгәрнең өендә хезмәтче малай, аннары шәһәр байларының берсендә приказчик өйрәнчеге булып эшли. Хезмәттән буш вакытларында Бухара яшьләре оештырган мәдәни чаралар, спектакль, концертларда актив катнаша. 1918 елда Түркстан сахраларында исемле беренче шигъре дөнья күрә. 1918 елның көзендә Хади туган авылы Сыркыдыга кайта. Авылда китапхана мөдире һәм башлангыч мәктәп укытучысы булып эшләгәннән соң 1919 елның көзендә Оренбургка килә. Юксыллар сүзе газетасында әдәби хезмәткәр, җаваплы сәркәтип, редактор вазифаларын башкара. Әлеге газетада Караңгы төннәрдә, Ачлык патша, Антым исемле шигырьләрен бастыра. Шәриф Камал, Авзал Таһиров кебек күренекле әдипләр белән таныша. Хөсәйния мәдрәсәсе нигезендә ачылган Татар халык мәгарифе институтына укырга керә. 1921-22 елларда Ташкентта яши. Түркстан эшче Дихкан коммунистлар университетында укыта. Билим йорты журналында җаваплы сәркәтип булып эшли. Күп яза. Нәкъ шул чорда Такташ Таң кызы, Урман кызы кебек романтик шигырьләрен иҗат итә. 1922 елның җәен Мәскәүдә уздыра, әдәби кичәләргә йөри. Владимир Маяковский, Сергей Есенин һәм башка рус шагыйрьләренең чыгышларын тыңлый. Татар язучысы Нақи Исәнбәт белән очраша. 1922 елның көзендә Такташ Казанга килә һәм гомеренең соңгы көннәренә кадәр биредә төпләнеп кала. Берникадәр вакыт татар театрында суфлер, 1923 елдан Чаян, 25-26 елларда Октябрь яшьләре, Авыл яшьләре, 26-29 елларда Азат хатын журналларында хезмәткәр, җаваплы сәркәтип вазифаларын башкара. 1923 елда Такташның Җир уллары трагедиясе һәм башка шигырьләр исемле беренче шигъри җыентыгы дөнья күрә. Җир уллары трагедиясендә 1923 ел автор әхлакый һәм рухи кыйбласын югалтып, ата-бабаларының гореф-гадәтләренә, Аллаһка хыянат итеп, зулым хакимлегенә буйсынган яңа заман кешесенең фаҗигасын тасвирлый. 1923 елда Такташ иҗатында бурылыш күзәтелә. Аның Такташ үлде әсәре шагыйрьнең кискен кризис кичерүен чагылдыра. Әдип реализмга юл тота, шул чор таләбенә буйсынып яза башлый. Заманның тынгысыз идея көрәшенә багышланган Гысьян, Октябрь төне шигырьләре иҗат ителә. Шагыйрь көрәшкә чакыру белән янәшә самими һәм матур авыл картинасын тудыра. Шуның белән шигырьләргә җылы юмор килеп керә. Сыркыды авылы, Нәни разбойник, Әйдә инем, үтеп барышлый әсәрләре шундыйлардан. Еш кына аның иҗатында романтизм, реализм белән бергә үрелеп бара. Алсу, мәхәббәт тәүбәсе, Мукамай, Зәңгәр күзләр, Булай гади җыр гына, Ак чәчәкләр, Киләчәккә хатлар әсәрләре
укучылар тарафынан жылы кабул ителә. 1922 елда Үрнәк театр сәхнәсендә Токташның «Җир уллары» пьесасы куела. Спектакльдә идея ролен шагыйрь үзе башкара. Татар академия театрында шулай ук 1927 елда күмелгән кораллар, 1929 елда югалган матурлык, 1930 елда Камил пьесалары сәхнәләштерелә. Әдип хәзерге заман татар поэзиясенә нигез салучыларның берсе булып санала. Токташ безнең поэзияга әлегечә күрелмәгән яңа һава, югары художестволы яңа иҗат иделе булып килеп керде дип билгеләп үтә күренекле язучы Хәсән Туфан. Токташ 1931 елның 8 декабрендә тиф авыруыннан Казанда вафат була. Максим Горький исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркы чикләрендәге мемориаль зиратта җирләнә. Казанның бер урамы 1949 елдан Хади Токташ исемен йөртә. 1980 елда Чернояров пассажы бинасына әдипнең бу йортта яшәвен искәртеп истәлекле такта эленде. 2017 елда аның исемен йөрткән урам скверында шагыйрьгә һәйкәл ачылды. 2005 елдан Мордва Республикасының Сыркыды авылында Токташның музей йорты эшләп килә. Шулай ук 2005 елдан Татарстан язучылар берлеге карары белән Токташ исемендәге поэзия өлкәсендәге премия булдырылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз шушының белән тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Студиябыз кунаклары Галиәскәр Камал театр артистлары, алар сәхнәдә театр һәм бию бергәлеге турында сөйли. Без сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.